Бәлкім исәмсіз құрметлі коллегалар, Қозанда Қауи Сәрвер операсының бүтін дүние премьерасына бағышланған матбуғат конференциясын башлап жіберебіз біздің бүгінгі спикерлар. Дамир Данилұлы Натфулин, Татарстан мәдениет министрі орынбасары, Милеуша Рамилқызы Хайруллина, композитор, пианист, халықара бәйгелер лауреаты, Айдар Рәшитұлы Ахмәдиев, драматург, либреттист, Илгиз Ғайзинұрұлы Зейнеев, Әкият Құршақ театрының сәнғат жетекшісі, Татарстанның отқазанған сәнғат ішіліклісі, режиссер, драматург һәм Айрат Рүстемұлы Кашаев, Мәскеуның зур театры дирижеры. Дамир әфенді, ең бірінші болып, қысқаша ғана сөз сізге әлегі проект вақытында микрофонны қобызып. Хайырлы күн, хөрмәтле матбугат конференциясында катнашучылар. Бүген безнең дөрестән дә истәлекле вакыйга дип әйтеп була. Безнең быел зур премьера булачак. Һәм әйтеп китәсем килә, без барыбыз да беләбез, быел безнең игълан ителгән милли мәдәниятләр елы. Һәм мин уйлыйм, бу фактта ул аеруча мәгънәгә ия бу operation. Уважаемые участники пресс-конференции, нас действительно в этом году ожидает историческое событие. Это премьера, историческое событие не только республиканского масштаба, наверное, и все проживающие в мире, в первую очередь и представители татарской общественности, и в целом любители искусства, я думаю, эта премьера заинтересует. Это премьера оперы Кави Сарвар. Все мы знаем, что личность Кави Нажми, она в первую очередь известна тем, что он был одним из первых председателей Союза писателей ТССР. И действительно, в 30-е годы 20 века это было достаточно важным, потому что вся литература и тон задавался, конечно же, Союзом, и во главе был Кави Нажми. Также мы знаем работу и вклад как в культуру, так и в литературу его супруги Сарвар Адгамовой. Это переводы известнейших литературных наших героев, наших известнейших людей. Да, судьба этой пары, она непростая. Мы знаем, что в 1937 год были гонения, их разлучили, судьба их разлучила. И именно вот эта история любви и преданности, она легла в основу данной оперы. Первые фрагменты ее мы услышали на открытии мемориальной доски, наверное, да, официально. Дни культуры Татарстана были в Москве в исполнении Александра Витальевича, оркестра. Да. Он, наверное, самый первый раз был тогда. И действительно, эта тема, она зацепила как нас, как Министерство культуры, а очень важно, что внимание ей придали и в руководстве республики. И вот на встрече с творческой интеллигенцией президентом Республики Татарстан Арсеном Валерьевичем Миннихановым было принято решение о поддержке данного проекта. Отрадный, действительно, это факт, которым стоит гордиться, то, что и инициатор оперы, и Милеуша Рамилевна, и все, кто в ней участвовал, и автор либретто, это наши молодые композиторы. Действительно, это наша гордость, это говорит о том, что у нас хорошее будущее, светлое в музыкальном искусстве, в том числе, и что важно, и в постановочной деятельности, в таком непростом виде искусства, как в опере, а именно в татарской опере. 11 февраля состоится премьера в Большом концертном зале, и я с большой уверенностью и с надеждой могу сказать что на этом эта история не закончится, она не должна закончиться, потому что уже сейчас билетов недостаточно осталось на открытие этой оперы, поэтому наша задача познакомить с ней как можно большее количество зрителей. Я думаю, у нас будут идеи, и мы будем думать о том, как дальше ее популяризировать. Площадка имеет свою специфику, не все, что задумано авторами, на ней удастся воплотить, но я думаю, в будущем и на площадках не только Республики Татарстан наши зрители, наши главные судьи
смогут познакомиться с этим замечательным проектом. Рахмат. Спасибо большое. Милюша, слово вам, получается, как опера была уже написана до этого, не только конкретно под этот фестиваль. Как долго длилась работа над ней, кто принимает участие в главных ролях? Исәнмесез, кадерле дуслар, рәхмәт килгәнегез өчен. В 2019 году мы начали с Айдаром Ахмадиевым работу над этой оперой, и она длится по сей день. 4 года прошло, и это вот наш долгий путь, который мы проходили и проходим, и вот какая-то определенная, наверное, точка этого пути состоится 11 февраля, а дальше, я надеюсь, этот путь еще продолжится, Алла Берса. Это абсолютно такая, ну, если можно так выразиться, премьера снизу. Вот. То есть это не такой заказ сверху, идея как-то внедренная, да, в наше вот сознание, поставленная как задача в творческий какой-то план. Айдар подробнее попозже расскажет историю создания, потому что как бы как автор идеи вообще обратиться к этой теме, это все пришло к нему. И мы просто очень вдохновились этой историей. Кауи Нежми Сарваратхамованың махаббат тарихы, ол бізді ну, просто держала, не отпускала. И это чистое вот вдохновение и какая-то преданность этой теме, этой работе. Я относилась к этому очень серьезно. Я отказывалась от всех проектов, которые мне предлагали, пока я работала. Я не разговаривала ни с кем, кто-то даже задавал мне вопросы, вот вы же вроде пишете, там, а что, а как. Я просила никаких комментариев, пожалуйста, не потому что я не хотела как-то делиться там, ну, ревностно или гордо себя вела. Я так берегла эту энергию, энергетику, мне так было важно дописать и вот родить что-то вот это цельное, потому что очень сложная тема и сложная крупная форма была выбрана, потому что мы поняли, что это невозможно рассказать, например, в рамках камерной оперы. Хотя этот жанр, эта форма сейчас, ну, наверное, модная, если можно так выразиться. И это вот получилось какое-то такое очень крупное высказывание, и оно требовало больших духовных сил. Вот. И, ну, нам, что мы как-то вот это свое служение смогли выполнить как авторы, я надеюсь. И отдельная история — это, конечно, как это воплотить в жизнь. Когда ты пишешь это одно, и тебе кажется, что, наверное, это 100% работает, вот ты выполнил, когда ты дописал последний такт, но на самом деле, может, это там 50, а может даже и меньше процент работы, ты узнаешь потом, что все впереди именно в процессе вот постановочном, когда пробуешь уже с голосами, с реальными людьми, кто-то соглашается с чем-то, кто-то нет, какие-то необходимые корректировки, адаптации. И это еще отдельный путь работы, когда ты уже притворяешь в реальность. Вот. Лаберса біздің баш рольлерда Эльза һәм Артур Исламовлар. И большой, на самом деле, кастинг действующих лиц и артистов. Это все молодые имена и такая национальная команда, которая накладывает на нас большую ответственность, с одной стороны. С другой стороны, я все-таки очень этому радуюсь. Ну, я просто назову имена, и вы поймете, о чем я. Это Илюса Хузина, Сюмбель Киямова, Айгуль Гардисламова, Ильгиз Махудинов, Ирик Фаттахов, Денис Ханбаба, Рустам Асаев, Милявша Амировна Таминдарова даже. Наверное, даже удивительно услышать это имя в качестве артиста именно, а не руководителя хора. И еще многие другие. Это вот такая молодая команда, и многие из них — это мои однокурсники или ближайшие по возрасту, по поколению артисты. Когда я училась в консерватории, я вот всегда думала, что как мне хочется, чтобы мы доросли вот до какого-то такого проекта, что все эти прекрасные вокалисты, они должны звучать на большой сцене с лучшим оркестром, вот в чем-то крупном и таком значимом. И вот как оказалось, что сейчас мы вот собрались все для этого проекта вместе. Минем хыялым шулай менә тормышка аша бара. Аллаға шүкір. Рахмат, Милюша. Айдар, білуімше, сіз әлегі идеяның авторы боларақ, міне ең бірінші болып хотлар жиынтығы тапқансыз һәм ол бек қызық шындай вақиғалар аша табылған шул факты сөйлеп узыгыз әле.
Башта беренчедә мин безнең республика президентыбызга һәм мәдәният министрлыгына рәхмәт әйтмәкче идем. Шушы операны куюда безгә ярдәм иткәннәр өчен. Инде операның язылу тарихына килгәндә, 2019 елның майында, әгәр ялгышмасам, Миргасов йортын саклап калу кампаниясе вакытында без тирә-юньдә җыештырган вакытта безгә менә Кавый Нәҗминең оныгы Фәридә ханым Тансыковна килеп, безгә менә шундый китапларны бүләк итте. Бу китапта Кавый Нәҗми һәм Сәрвәр Адһамов бер-берсенә язган хатлар җыелмасы тупланган. Бу хатларны алар менә шул репрессиягә эләккәннән соң Себер лагереннән һәм менә Казан төрмәсеннән язган хатлары җыелган монда. Һәм икенче тапкыр Кавый Нәҗми тарихы белән танышуым минем булды Угыл театрында. Әгәр хәтерләсәгез, шул 2018-19 елларда Йолдыз Миннуллина һәм Радмила Хакова эшләгән Миргасовский дом дигән спектакльдә шулай ук шул китаптан кайбер өзекләр укылды. Һәм анда бигрәк тә берничә ел минем бик тетрәндерде. Анда мәсәлән Сәрвәр Адһамова иренә булай дип яза. Хатын-кыз мәсьәләсенә килгәндә, ничек теләсәң шулай эшлә, мин барыбер әйләнеп кайтмам, син эшлә, яз, тырыш дигән. Һәм әйтәм, карале Миләүшә, бу бит нәкъ менә син эзләгән сюжет. Әйтәм, бик көчле драматик сюжет, әйтәм, монда бит күпме көч җыярга кирәк, менә яраткан кешеңә шулай итеп язу һәм аны иреккә җибәрү дип әйтегез, димме? Һәм без шулай итеп әкренләп бу парның тарихына чума башладык, өйрәнә башладык. Һәм ничектер безнең шулай идея арта барды инде. Теге мәхәббәт темасы белән генә шикләнеп калмады, гомумән шул заман срезын күрсәтергә тырыштык инде менә шул опера аша. Демәк, сюжет нигездә менә шушы хатлар аша бирелә. Шулай дөресме? Форма буенча килгәндә без аны шулай дип башта уйлаган идек, камера форматында гына булыр дип, анда ике солист кына алар шваберусына хатларын җырлар дип. Ләкин менә шул тарихны өйрәнә баргач, без аңладык, бу зур формага ия. Һәм шулай итеп ул безнең инде теге тулы канлы, шундый тулы җанлы сәхнә әсәре, ягъни инде теге персонажлар белән, сюжет белән, конфликтлар белән инде бөтенесе бергә инде без яраткан шундый, драматик әсәр, драматик әсәргә әйләнде, опера әсәренә әйләнде. Тагын нидә булса чыганаклар бар идеме менә әлеге сез Чыганаклар килгәндә, кайбер китапларында кулландык, шулай мәсәлән Зәки Зайнуллиннан Кавый Нәҗми исемле язучы дигән аның документаль повесте бар. Шуны да укып чыктык әлбәттә, һәм шулай ук менә «Поименно вспомним всех» дигән Рифат Фаттаховна Рафаэль Мустафин язган китабы бар, аны шулай ук репрессия эләккән язучылар турында, менә шул китапны да кулландык. Безнең шулай планнарда иде архивларга барып, кайбер документларны эзләргә, ләкин ул вакытта менә пандемия башланган иде һәм анда керү тыелган иде һәм шулай итеп без менә шул берничә китап белән генә шикләндек. Шулай әлбәттә интернетта булган ачык чыганаклардан мәгълүматны тупладык. Шулай итеп, менә ул безгә база булып торды инде, менә шул операны язарга. Бик зур рәхмәт. Илгиз, сүз сезгә. Гомумән әлеге зур әсәрне тормышка ашырган команда хакында һәм ниндидер үзенчәлекләре, кызыклары. Хәерле көннәр, исәнмесез. Мин билгеле монда бөтен бу төркемдә моны бу операны эшләгән бөтен төркемалар барысы да музыкаль белемле кешеләр дип әйтергә кирәк. Мин монда бердән-бер драмадан яки хәзер инде курчактан дип әйтсәң дә була. Мин башта минем монда ничек килеп эләккәнемне билгеле Миләүшәдән сорарга кирәктер. Чөнки миңа ул әзер гаҗәп тә үк тоелды. Нишләп мин музыкаль режиссер түгел, мин музыкаль белемем юк, кызганычка каршы. Ләкин Миләүшә белән инде ничә мәртәбә тапшырылган хатлар спектаклен бергә эшләдек, без Морау батырны бергә эшләдек. Аннан соң ул безнең Курчак театрында Дилүс белән спектакль чыгарды һәм үзара әйбәт мөгамәлә булганга мин билгеле каршы килә алмадым, курыксам да үземнең ризалыгымны бирдем. Һәм хәзер менә эшләп киләбез, әкрен генә ниндидер мин үзем өчен бик күп яңалыклар ачам.
Бу театрның яңа түрі минем өчен һәм музыкаль театрда һәрбер репетиция сайын бу ничек эшләргә тиеш икәнлеген аңлый барасың һәм инде теге куелган сәхнәләрне мин беренче куелган сәхнәләрне карыйм һәм соңрак куелган сәхнәләрне карыйм һәм беренчеләрен инде кирдән үзгәртергә кирәк икәнен аңлыйм, чөнки көннән-көн мин нәрсәдер өйрәнә барам бу театрның бу юнәлешендә һәм үземне ничектер инде моңарчы театрда ниндидер тәҗрибә билгеле бер тәҗрибә туплаган кеше дип санасам да, монда мин ничектер кирдән студентка ниндидер әле режиссурда ниндидер малай шалайга әйләнеп калып, кирдән нәрсәндер өйрәнәм һәм моның өчен мине чакырган өчен Миләүшәгә бик зур рәхмәт. Чөнки бу мине байыта, миңа калса. Хәзер менә үзебездә тагын спектакль, курчак спектакль эшлибез һәм мин инде аңлыйм, мин кайбер әйберләрне инде операда кебек эшләгәнемне, чөнки репетиция оештыруны да һәм башка ниндидер монда бит ул музыкаль театр ул математика кебек, анда төгәллек кирәк, анда ниндидер драмада яки курчакта анда үзгәрешләр бик җиңел кертергә үзгәрешләрне. Син бер төрле эшләсәң, аннан икенче төрле үзгәртеп куерганы авыр түгел. Артистка сәхнәгә чыгар алдыннан да нәрсәләр әйтеп җибәрергә була, ул инде чыгып башкача уйный. Ә монда син музыка белән чикләнгән, син тыгыз бәйләнгән һәм аны былай гына җиңел генә менә монда былай тигәл дип алай үзгәртеп булмый. Анда китә, оркестрына барып җитә, анда инде йөзләгән инструмент, аны синең бер бәләкәй генә үзгәреш кертергә теләгәнең, ул инде анда йөзләгән кешегә үзгәреш кертәсе булыр. Шуңа күрә син инде музыканың ничек бирелгән, шул музыканы аңлап, тоеп һәм авторларның әйтәсе килгән сүзен аңларга тырышып, һәм шуны инде театр ысуллары белән дә, күз күреме белән дә аңларлык итеп эшләргә тырышасың мөмкин кадәр. Билгеле, безнең бу зур концертлар залында булуы һәм сәхнәнең анда күпчелек өлешен оркестр алып торуы һәм безгә анда күп дигәндә сәхнә алдының метр ярым урыны калуы, бу безне күп нәрсәдә чикли, ләкин миңа калса монда бу музыка һәм инде артистларның мин җырчылар дип әйтәсем килми, менә артистлар дип әйтәсе килә, чөнки алар безнең бик әйбәт уйныйлар һәм үземнең төп вазифам дип әйтергә кирәк, менә аларның драматик яктан да әйбәт итеп уйнауларын, мөмкин кадәр әйбәт итеп уйнауларын оештыру. Менә әлегә шулай сорауларыгыз, нәрсә бер булса. Рахмат, бик зур. Айрат, вы как дирижер-постановщик данной оперы, скажите, пожалуйста, вот каковы вообще по вашему перспективы в дальнейшем? Дамир Данилович сказал, что вы не ограничитесь постановкой только в стенах ГБКЗ имени Салиха Сайдашева. По-вашему, где можно будет ее еще в дальнейшем презентовать? Добрый день, уважаемые коллеги. Вы задаете очень правильный вопрос, но я хотел бы вот еще какой любопытный факт подметить. Я сейчас в числе спикеров выступаю последним, и это правильно, потому что, да не будет сказано в претензии или в обиду уважаемой всей нашей команде, но там, где заканчивается работа композитора, там, где заканчивается работа режиссера, художника по свету, начинается работа и продолжается работа артистов, поскольку слушатель всегда видит только вот такой краешек той работы, которую проводила вся команда. Это начинается от автора либретто, да, и у нас блестящий драматург, один из удивительнейших и интеллигентнейших, как мне кажется, молодых людей города Казани, образованнейший, и композитор Милюша, который написала просто фантастическую музыку. И когда на первых читках с оркестром я прикоснулся к этому материалу, и после каждой последующей присланной картины
Я звонил Милюше и просто: «Милюша, это гениально, это невообразимо, как ты это могла написать?» И представляете, это пролог, 13 картин и эпилог. Милюша, так ведь было дело. Мне кажется, она подумала, что она не того парня позвала в команду. Да, и тут работа дирижера, она начинает воплощаться, она начинает соединять исполнителей, авторский замысел и слушателя. Но в данном случае интересен еще тот факт, то, что с идеи, которая пришла в голову Александру Витальевичу Сладковскому, собственно, момент осуществления спектакля принял оборот, поскольку когда он познакомился с прекрасным дуэтом Кави и Сарвары с первого действия, он предложил Милюше осуществить постановку силами оркестра, и это дало тот необходимый импульс, когда такой человек берет в свои руки и под свое пристальное внимание новую творческую, так сказать, как единицу не скажешь, новое творческое явление в культурной жизни не только Казани, не только Татарстана, но и России. Это очень, как мне кажется, правильно. Поскольку Александр Витальевич, сам будучи дирижером, который много работал в оперном театре, и в оперном театре Санкт-Петербургской консерватории, и в Геликоне несколько лет назад вышел его замечательный спектакль, он почувствовал с первых нот то, что это действительно настоящая новая татарская опера. Вот я думаю, то, что сейчас, вот если сходу так задать вопрос образованным людям, кто назовет за последние 10 лет написанную оперу, ну, пожалуй, придет на ум опера Резеда Ахьяровой, да, например. Да, естественно. А что мы знаем еще? Что мы знаем еще? И если ответить на все эти вопросы глубоко и вдумчиво, и в первую очередь, как люди, несущие ответственность за культурный код, который в наших руках сейчас находится, и который силой судьбы мы сейчас представляем, не только в Казани, не только у себя в родном Татарстане, но это не просто должно, это обязано звучать на крупных сценах страны, это должно ездить с гастролями, это должен быть мобильный, крепкий театр, который может переезжать из города в город, это должно звучать в дружественных нам странах, это должно звучать в каком-то общем тюркском пространстве, поскольку это настоящее явление. И лично я это говорил и за стенами, да, вот в кабинете мы сидели, общались с коллегами, и сейчас при всех я обещаю то, что я буду делать все, чтобы этот спектакль получил дальнейшую жизнь, и в наших самых ведущих театрах страны, по крайней мере, здесь моя работа как дирижера точно не закончится. Спасибо вам большое. Құрметті коллегалар, уважаемые коллеги, давайте перейдем к вашим вопросам. Зиля Мухаммедова, Татар-информ. Бу куелышның продюсерлары, директорлары кім? Сіз Айдар Миләүшә үзегезмесең? Ягъни акчаны кем бүлә? Икенче сорау, ни өчен мирас эшенә керде? Бу мирас каяда, әле киләчәктә эшләргә тиешле Миләүшә кая? Ни өчен мирас? Ни өчен башка проект түгел? Әйдәгез, мин башлыйм һәм без бөтенебез шул сорауларга җавап бирергә тиешбез. Здесь нет какого-то конкретного лица продюсера. Конечно, мы как авторы несем ответственность, но, безусловно, это все невозможно без ключевых фигур, которые и принимают решения, и дают вот нам такую возможность. Это Рустам Нургалиевич, Ирада Хафизяновна и Александр Витальевич Сладковский. Александр Витальевич потрясающе поддержал меня, просто как музыкант откликнулся. Это вот, ну, не случайные такие, наверное, жизнеповоротные встречи какие-то, и вот такое доверие со стороны такой величины для меня. И, конечно, когда такой музыкант как бы выражает свое доверие к тебе, уже ты имеешь шанс получить вот дальнейшую поддержку, чтобы к тебе прислушались уже с точки зрения вообще реализации, организации всего этого процесса. И, конечно, Министерство культуры и Рада Хафизяновна, которые от и до нас как бы ведут, вот все-таки с нами проходит весь этот путь, и ключевое решение Рустама Нургалиевича, которое дало возможность вот это все сделать. Вот как-то такая вертикаль построена, такие возможности нам даны, а мы уже как большая команда, в которую входим вот все мы, кто здесь сидит,
и все наши артисты, и все наши друзья. Это вот бесконечная помощь просто всех творческих единиц, всех наших друзей и знакомых, которые все подключаются и ну, стараются по мере возможности нам помочь, чтобы... Это очень большая трудная работа, действительно. И вот каждый человек, каждая ниточка, они плетут вот этот ковер, который мы делаем, наверное, вот так можно сказать. Все-таки по поводу вопроса, кто все... Мирас ішіне кірді ол деп Ага. аңламадым. Мирас ол нәрсе екеніңіз, мирас бетінде ол қошанғы деп яңғыраған музыка болырға деп. Ну, мне кажется, миңа калса бу ни в каком не противоречии не находится, потому что Мирас программаларында часто звучали премьеры молодых композиторов. Там просто, наверное, в рамках Мирас не проводилось, если я не ошибаюсь, именно такой крупной единой премьеры. Вот, то есть в один вечер именно такая какая-то постановка. Это всегда были концерты. Вадим Робертович Дулаталиев замечательно формировал программы. Год назад я сама выступала в качестве пианистки с Госоркестром Республики Татарстан, и как раз Айрат Кашаев вот был дирижером. Мы исполняли целиком концерт Яхина. Это тоже, кстати, не часто исполняется, такое, ну, значимое полотно. Понятно, что это аванс в каком-то смысле, да, Мирас, біз әлі міне яңа әсәріне тәқдим итәбез. Біз үмітләнәбез, что как-то будет это достойно, а потом, это же фестиваль национальной татарской музыки, а где нам еще звучать? Это очень логично, по-моему, это предложение Александра Витальевича, что это должно быть в рамках Мираса. Я тоже слышу, что Айрат Да, Айрат не согласен. хочет добавить. У него есть реплика, давайте. Не согласен, простите, что так врываюсь в процесс, но уж мы же все в бою, правильно? Мы постоянно у нас такая схватка идет. Я регулярно дирижирую на протяжении последних лет, не скажу точно скольких, на фестивале Мирас. Регулярно это делаю, и очень много сыграно. Я дирижировал, кроме Мираса, еще и бенефис Эльмиры Низамова, затем творческий вечер Рашида Калимуллина. И эти композиторы, да, вот наши родные композиторы, вот у нас такое частое отношение, вы уж меня простите, когда я еще скажу всем это, да, у нас такое отношение, то, что вот пока это не опломбировано, пока это не закреплено временем, это значит не может стать чем-то таким, что мы уже называем наследием. Слушайте, мы столько Пушкиных проспали, у нас столько Цоев разбилось на машинах, и сегодня умрешь, завтра скажет поэт. Давайте мы поддержим наших живых авторов, пусть мы сейчас формируем наше наследие, то, чем будут жить наши дети. Давайте мы будем настоящие крупные вещи называть своими именами. Если такие люди, как президент республики, министр культуры, Александр Витальевич Сладковский, если все увидели и поддержали этот проект, значит, они в нем почувствовали настоящее что-то, что должно вот сейчас стать нашим наследием. И поэтому фестиваль «Мирас» и решение прозвучать это на «Мирасе», да, и тот коллектив, который ведет этот фестиваль, я имею в виду Государственный академический симфонический оркестр Республики Татарстан, который сейчас является одним из ведущих коллективов страны и Европы. И это я вам говорю как практик, просто который ездит по городам и работает с разными. Вот наше наследие в живых людях, в исполнителях, в наших авторах. Мирас ол 3 күнә концерт. Мираста Мирас әйберләре яңгырасын, мин моны булмасын демейм. Бу айрым бер проект буларак булса да ярый. Мирас içine кермәгән. Мирасның 3 концертына тимичә генә. Мында бір жауап нешіктір туры келді деп де айтып була. Чөнки ул дөрестән дә шулай. Без уйладык, без бу проектны кемгә бирәбез дип, һәм шул ук вакытта ГСО безгә әйтте, без алабыз дип. Һәм шул Мирас фестивале булган вакытта, аның вакытын да караганда ул шул менә тиң февраль айында булды. Һәм әйтеп китәсем килә, бу Миләүшә дә әйтте, бу әле беренче адым гына безнең. Әлбәттә, без уйлыйбыз, бу проект ул киләчәктә ниндидер мөстәкыйль даими проект итеп булырга тиеш дип уйлыйбыз һәм ышанабыз аңа. Рәхмәт. Рәхмәт, тагын сораулар бар. Мөршидә Кыямова, Идел журналы. Бу сорауны бирмәм дигән идем, ләкин бирим әле сез булганда. Менә күрәбез бит инде элек, моннан 8 еллар элек музыкаль театр турында сүзләр кузгатканнар иде, бәлкем күбрәктәдер. Шул вакытта безгә министрлыктан гел әйтә килделәр, безнең әле кадрлар юк дип. Бәлкем менә шушы әсәрләр, менә шул музыкаль
театрга нигез була алыр әйме? Сорау булмады инде бусы. Юк, Икенче- ул бик яхшы фикер. Дөрестән дә мин хәтерлим, 8 ел элек, әле 13-нче, 14-нче елларда андый фикер булган иде, һәм ул хәзер дә бар. Чөнки мәсәлән, дөрестән әйткәндә, безнең республика өчен музыкаль театр ул безгә җитми. Мин мәсәлән Екатеринбургта булдым ел ахырында, аларның бар музыкаль театр. Һәм алар масканың 28 алтын маска алганнар. Ишеткәнсездер. Һәм мин анда бер спектакльне караган идем. Һәм дөрестән дә әлбәттә безгә андый театр кирәк, һәм мин уйлыйм булачак та, ләкин качан әйтә алмыйм кызганычка каршы. Рәхмәт. Тагын сорау бар иде, әйе. Илгиз әфәндегә соравым. Менә Кавый Нәҗми һәм Сәрвәр. Бу бит инде татар әдәбиятында якын, бу теге татар укучысы өчен якын, аларның мәхәббәте дә, язмышы да дип әйтегендәйме, драматург буларак сезнең үзегезнең бу әсәрне язасыгыз килмиме? Драма нинде, бәлки язасы килгәндер. Менә көнләшеп куймадыгызмы либретто авторыннан? Нишләп мин беренче язмадым икән дип? Рабит абыйның бер сүзе бар, ул әйткән, мин эшлисе эшне башка кеше эшләсә гел шатланам дип. Чөнки ул ниндидер мәгънәдә без барыбыз да монда бит без бер-беребезгә конкурент түгел. Әгәр дә без бүгенге көндә без милләтебезне саклау белән, телебезне саклау белән шөгыльләнәбез. Телне саклыйм әле дип эшләмисең билгеле. Үзеңнең эшчәнлегең ул әйберне автоматик рәвештә эшләгәнен аңлыйсың. Син татарча эшлисең икән, татар телен инде саклыйсың. Шуңа күрә, әгәр дә мин бик куанам, менә Айдар хәзер соңгы берничә елда Айдар театрларыбызда Айдарның әсәрләре пәйда була башлады. Ул яза, тагын башка берничә кешенең әсәрләре пәйда була безнең театрларыбызда. Һәм ул үзең генә булсаң, ул бик авыр. Ә монда мин Айдарныкын карап, аның яңалыгыннан өйрәнәм, аның хатасыннан өйрәнәм, башкаларныкын карап, аларның яңа ысуллар күрүен, нидер проблемага башка яктан карап та булганын аңлыйм. Монда билгеле бу әсәр туган һәм алар аны ничә еллар буена чын күңелләрен биреп эшләгәннәр. Һәм мин аларга татар кешесе буларак һәм гомумән сәнгать кешесе буларак баш иям алар алдында рәхмәтемне генә әйтәсем килә. Безнең Кавый Нәҗми гаиләсенең тарихы ул билгеле бик тетрәндергеч һәм күңелгә үтеп керерлек тарих. Һәм ул без аны куелышта, менә театр бит ул музей түгел. Ул менә мин аны куйганда Кавый Нәҗми тарихы итеп эшләмим. Чөнки Кавый Нәҗмине кемдер белә, кемдер белми, мәсәлән. Һәм аны рус кешесе килсә, мәсәлән, аны гомумән белмәскә мөмкин, яки башка милләттәге кеше. Бу ниндидер ир һәм ниндидер хатынның шундый менә тарихы, ул гомум кешелек проблемалары булырга тиеш анда. Шуннан чыгып инде аннарсын китә ул Кавый Нәҗми булуы аның, яки Муса Җәлилме булуы, Фатих Кәрим булуымы. Әгәр дә аның нигезендә гомум кешелек проблемасы һәм идеясы ятмаса, ул әлбәттә ниндидер барыбер ул лозунгка кайтып калыр иде. Ә монда чын кеше язмышлары беренче чиратта. Ул шунысы белән кадерле бу әсәр. Бик зур рәхмәт, тагын сорау бар, әйе. Мин Айсыл Имамиева, гаилә һәм мәктәп журналыннан. Менә Россия буенча чыгарга мөмкинлек булса, алып чыгарыйк дип әйттегез бит инде бу яңа әсәрне, операны. Татар операсы ул гомумән рус телле тамашачыга таныштырмы, юктырмы, анысын төгәл әйтә алмыйм инде. Чыгып киткән чиракта ул регионнарга ул таныш түгел инде нигездә. Һәм анда алар бит телне аңламаячаклар, нәрсә турында текст икәнен, телне аңламыйча тыңлаган чиракта музыка шагына кабул итәчәкләр, һәм хәрәкәтләр менә постановка шагына. Әллә аны тәрҗемәдә булачакмы рус телендә бу варианты чыгып киткән чиракта. Ну, дөнья күләмендә Италия телендәге оперларны бит карыйбыз без. Ул кабул ителә инде. Алар инде теге танылган телләр, айрым шундый халыклар бит инде операда алып баручы.
Әмма Экранда татар тер- операсына аны татар операсына андый мөнәсәбәт булмаячакмы? Аңламыйбыз дигән, кабул итмибез дигән дип шуның Экранда өчен тәрҗемә булачак. Ха? Экранда тәрҗемә булачак. Монда да экранда булачак. экранга текст рәвешендә титрлар булачак. Титрлар. Ул игътибар итсәгез, опера театрында русча җырлаганда да барыбер текст бара, чөнки кемдер җырдан аңлап бетермәскә мөмкин текстны, анда югары ноталарда җырлаганда, мәсәлән, бүгенге көндә, мәсәлән, опера театры куя Сивильский цирюльникны, алар итальянча җырлаячаклар. Менә 31 ялгышмасам аларның премьерасы. Музыка ул сюжет бит инде ул шуңа либретто дигән әйбер, теге кыскача либретто бирелә дә операда. Башта якынча сюжетын аңлыйсың да, барыбер операда ул сүз мөһимлеге түгел, анда музыканың мөһимлеге, һәм музыка ул драматик артист кебек беренче чиратта, беренче иң баш рольдә операда музыка. Ул төп драматик артист. Һәм ул инде син сүзен аңламаган очракта да музыка барысында кешенең күңеленә җиткезергә тиеш. Миңа калса. Рәхмәт, тагын сорау бар иде. Бу концерт варианты гына булып каламы, әллә соңыннан барбер декорация белән театраль варианты да эшләнәчәкме аның? Һәм тагын бер сорау lazım. Бу Айдаргадыр инде. Монда Кавый Сәрвәр янында тагын башка безнең ул чордагы билгеле кешеләр, шәхесләр булачакмы? Кемнәр? Нинди персонажлар? Менә монда бу куелышның, бу эшнең иң мөһимлеге һәм иң җаваплылыгы. Беренчедән, менә сез әйттегез музыкаль театр турында, һәм без репетицияларда да сөйләштек. Монда безнең бүгенге көндәге яшь композиторлар да бер-берсенә берничек конкурент түгел, мәсәлән. Без барыбыз да һәрбер эш, һәрбер музыкаль юнәлештә эшләнгән бүгенге көндә, менә соңгы 10 елларда манда эшләнгән эш, алар барысы да бер савытка су ташу. Алар барысы да ул Кара Булат булмасын, башка Тинчурин театрында опера тәҗрибәләре булды. Хәзер менә Кавый Сәрвәр, бөтен композиторлар Татарстандагы һәм бөтен артистлар, алар һаман шул музыкаль театр савытына су ташыйлар. Һәм ул су кайчандыр, миңа калса, ул савыт тулачак та инде, аны тыеп торырга мөмкин булмаячак, чөнки инде ул агып чыгачак. Һәм менә бу шәхесләр барысы бөтенесе бергә инде исбат иткәчтен безнең тамашачыга да, җитәкчелеккә дә, аннан соң бәлки музыкаль театр ул барлыкка килерде. Бу куелышның җаваплылыгы шунда. Без әгәр дә бу әйбәт итеп килеп чыкса, билгеле, безнең Аллаһка шөкер республикада җитәкчелек һәрвакыт кул суза, бер кайчанда арка белән борылганы юк. Менә мөмкинлек бирелде хәзер. Без аны җиренә җиткезеп эшләргә тиеш. Әгәр дә ул менә 11 көнне Ходай кушып әйбәт итеп яңгыраса, миңа калса, аны эләктереп алып, инде киләчәктә анда зур театрдамы, яки гомумән ул айрым проект буларакмы ул эшләнер, шул ук командаманда башка команда булыр. Ләкин бу опера үзенең киләчәген алыр дип без бары тик өметләнә генә алабыз бүгенге көндә. 11-ннән соң инде билгеле булачак. Тарихи персонажларга килгәндә, Кавый Нәҗми белән Сәрвәр Адһамовдан кала операда шулай ук менә Фатих Кәрим, Мирсә Мир, Хәсән Туфан да бар, һәм аларның хатыннары да шулай ук. Рәхмәт, тагын сораулар. Минем либретто авторына. Менә сез әйттегез бит, китапны бүләк итте оныга дип әйме? Ялгышмаса, Әйе. аның Тансык исемле улы да исән иде әле. Ул үлде микән? Ул вакытта юк, ул исән түгел иде инде. Бу Тансык Кавиевичның кызы була инде. Фәрида Тансыковна. Әйе, ул Менә Аграр безнең университетында эшли. репетицияларга аларның туганнары, ягъни мәсәлән, менә бу внучкасы оныга килмәдеме? Операны язган вакытта без әлбәттә Кавый Нәҗми гаиләсе белән элемтәдә булдык. Һәм операны языр алдыннан хәтта алар янына барып фатиха да алдык әле бу операны язар өчен. Һәм инде операны язып бетергәч, без яңадан алар белән күрешеп, операдан өзекләр тәкъдим иттек, Артур белән Эльзаны чакырып, һәм шулай итеп менә махсус гаилә өчен шундый кечкенә генә концерт узырдык, хәтта таныш булсыннар өчен.
сюжетны белсеннәр өчен дип инде без шулай итеп тыгыз элемтәдә алар белән эшләдек һәм алар безгә гел булышып торды ярдәме белән. Шуңа күрә без дә аларга бик рәхмәтлебез шуның өчен. Премьера әлбәттә алар киләчәкләр әйе. Рәхмәт, тагын сораулар булса рәхим итеп. Бу мөгаен хәзер теге минем шундый сорау бар, опера һәм балет театрында куелыш аламы инде, юкмы инде дигән, чөнки бу гомумән татар җәмәгатьчелеге миңа калса иң борчый торган сорауларның берсе. Чөнки соңгы елларда беренчедән алар күп түгел һәм алар бик сирәк куела. Булганнары да алга таба бит инде, димәк, сезнең әйтүегез буенча без мөмкин кадәр әлеге әсәрне күрә алачакбыз. Дөрес аңладыкмы? Алла берсе. Алла Мен берсе. бит әйтеп киттем, бу проектның иң мөһиме ул яшь иҗади кешеләр булдырган проект. Һәм шуңа күрә бу безгә омтылыш бирә, киләчәктә дә без ышанабыз, бу проектның киләчәге бик яхшы. Өметле булыр дип. Менә музыка ягыннан миңа калса, монда менә Айрат әфәндегә сүз биреп, анардан менә минем шәхсән үземнең тагын бер кат ишетәсем килә, чөнки мин репетициялардан гел ишетәм. Айрат әфәнде зур театрда хезмәт итә һәм инде бик күп музыкаль әсәрләр белән таныш һәм аның тәҗрибәсе монда барыбызныкыннан да иң зурысы. Һәм именно перспективу в музыкальном плане этого произведения, вот чтобы от уст профессионала услышать, Айрат әфәнде, маэстро. Ну, вы знаете, о ней можно говорить бесконечно. Играем много современной музыки, и симфонической, и оперной. Мне есть с чем сравнивать. И, как вам сказать, в Милюше, вот если себе представить синтез всего, это как, знаете, как трамвай на полном ходу остановился, и как вот он впечатался в стеночку, и мы на срезе видим все. Это как наша жизнь. Не бывает людей, состоящих из одних качеств. Они очень разнообразны. Язык автора, в данном случае Милюши, он настолько разнообразен, ей подвластны все техники. И это просто очень грамотная работа. Грамотная работа как профессионала. Про музыку я уже сказал. Она фантастическая, она прекрасна, она сиюминутна и в то же время глубока, и в ней есть моменты в двух ариях «Сарвар». Мы вот с Эльзой много над ними работали, и мы в ней поняли то, что это момент, когда человека пронзает ощущение этого момента. Мы думаем или о прошлом, или о будущем. А часто ли мы ловим себя в ощущении, вот, что реальность — это сегодняшний раз, секунда, и мы понимаем, что мы живем именно сейчас. Вот в опере «Милюши» есть и эпос. Ну, эпос уже сейчас ведь воспринимается эта история как очень далекая. Это как некий эпос, который произошел и никогда больше не повторится. Так ли это? Вопрос большой. А музыка, она и там, и здесь, и в будущем. Это универсальная работа. О ней, конечно, лучше вам расскажут, наверное, ваши собственные уши, когда вы придете на этот спектакль и услышите. А наша задача донести ее именно такой, чтобы это не был музей. Да, все правильно Ильгиз сказал, что театр не музей. И начиная наш путь вот отсюда, мы далеко не всегда и не до конца уверены, что мы приведем, на самом деле, наш первоначальный замысел, поскольку он эволюционирует в процессе, что-то добавляет артисты, что-то привносит режиссер, что-то дирижер, а на чем-то настаивают авторы. Это настолько живой процесс, и тем он увлекателен. И, конечно, сегодняшняя пресс-конференция, рассказ — это именно о том, не что мы делаем, а о том, как мы работаем. Стоит отметить, что еще до премьеры эта опера уже получила оценку на всероссийском уровне в конкурсе молодых исполнителей, молодых композиторов партитура. Да, в номинации «Лучшая оперетта» уже эта опера стала победителем еще за год до премьеры. Это тоже о многом говорит. Либретто буенча Айдар, син бит инде шагыйрь түгел безнең, ә либретто ул шигъри әсәр. Һәм татар телендә сиңа кем ярдәм итте, кем редакцияләде, кем белән киңәштең?
Шуны сораулар, һәм без аның либретто форматын куяда булса күрәчәкме, берәр җирдә басыламы яки анда программада биреләме, бәлки журналларда басылырмы? Һәрхәлдә җырчылар алар бөтен сүзне җиткереп бетерәсе бик авыр. Шуңа күрә без либретто вариантын күрә алачакбызмы? Собранисчи. Басылу буенча мин бу вакытта уйламаган да кебек. Миңа калса аны ачык форматта каядыр бастырырга да буладыр инде, шу интернетка чыгып куепмы, кешеләр укысын, карасын дип. Либреттоның шундый бер үзенчәлеге бар. Ул әдәби әсәрдә түгел, ул аерым сәхнә әсәрдә, ул сәхнә әсәрдә кебек, ләкин ул музыкага ташып бара бит инде. Шуңа күрә анда күбрәк ул һәм дә ул шигъриятта түгел. Чөнки миңа калса шигърият ул үзе мөстәкыйль жанр, аңа бернинди музыка кирәк түгел. Һәм син аны тыңлыйсың, укыйсың, сүздәге музыканы ишетеп аны юк, операда ул яктан җиңелрәк, чөнки син операда син хәтта прозаны җырлый аласың, һәм безнең операга килгәндә без шул ук бездә шигъри юллар да бар, прозаик өзекләр дә бар, без аны шулай итеп бергә кулланып, һәм мөмкин кадәр гади телдә язарга булдык, чөнки җырчыларга да җырларга җиңел булсын дип, һәм шулай ук тамашачыга да аңлаешлы булсын дип язарга тырыштык. Шуңа күрә мин аны теге шигърият дип әйтмәс идем, ул каядыр менә уртада, ул теге рифмоплетство дип булсынмы инде шулай. Просто рифмалар төзеп кирәк урында, кирәк җирдә син рифма төзмисең, ак шигырь белән язасың гына мәсәлән. Һәм монда әлбәттә композитор белән тыгыз бәйләнештә эш бара. Мин мәсәлән берничә юл язам, Миләүшәгә җибәрәм. Миләүшә карый, бу сәйбәт, ә менә монда форманы ватырга кирәк ди. Монда миңа рифмалар кирәк түгел дип әйтә. Миңа гади текст миңа җибәрде, ин гадисен җибәрде миңа. Һәм без шулай итеп бик тыгыз бәйләнештә эшлибез Миләүшә белән, шуңа күрә никадәр рәвештә мин Миләүшәне бер соавтор дип атый алам. Ул яктан чыкканда. Трон адресını җибәрәм, ә син либреттон җибәрсен, пожалуйста, мин укысым килә. Яхшы, җибәрәмен. Тагын бер сорау калды, соңгысы. Тагы бер соравым бар, кем җавап бирсә дә ярый. Менә без беләбез бит инде Илмир Низамовның Кара Булаты Булгарда куелды, әйме? Ә менә бу Гөлнар, Миләүшә ханым түгел, туташ, менә Мигасов йорты каршында куясыгыз килмиме аннары бу проектыгызны? Белмим, ничек җавап бирергә. Шундай open air өчен бу әсәрне ниндидер адаптация кирәктер. Монда постановочный команда белән уйланышырга кирәк. Белмим. Һәм монда премьерадан соң министр Монда мин әйттем бит беренче тапкыр инде. Без хәзер беренче адым ясыйбыз. Һәм премьерада күз күрер, әлбәттә бәлки. Ну, да, действительно такая локация природная, городская. Есть такое. Булырга мөмкин, чөнки быел июнь айында зур проект планлаштырыла Булгарда. Анда Кара Булат булачак, бәлки булырга мөмкин. Демәк, идея буларак барыбер менә Идея очень интересная, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Командага уңышлар, демәк, 11 февраль көнгә буласы премьерада күрешербез дигән шуны теләктә калабыз. Уңышлар күрешкәнчә кадәр. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз.